Әйләнә тирәбездә төрле хәлләр булып тора. Бу һәркемнән икеләтә уяулык, игътибарлык һәм соклык таләп итә. Балалар булган урыннар аеруча сак хезмәтләреннән ныклы контроль сорый. Бүгенге көндә терроризм, экстремизм куркынычсызлыгы аеруча мөһим булып тора. Чөнки дәки бүгенге вазгыятьтә Украинада барган сау вакытында төрле агентлар, Украина яклы чит ил агентлар тарафыннан социаль челтәрләрдә яшьләрне төрле деструктив эшләргә тарту эше алып барыла. Әтиәннәргә аеруча игътибарлы булырга, яшьләрнең балаларына нинди социаль челтәрләрдә утырып, нәрсә белән кызыксынулары, нинди переписка алып барулары, үзләренең тотышлары буенча. Безнең район территориясында бүгенге көнгә кадәр терроризм белән бәйле очраклар күзәтелмәде, ләкин бу безгә борда тәртип, борда яхшы дип тынычланырга җирлек һәм бернинди гарантия бирми. Терроризмның географиясе киңәя бара. Безнең районда да андый хәл булмас дип беркем дә әйтә алмый. Безнең Муслим районда терроризм очраклары бүгенге көнгә хәтлек беркетелмәде. Ансы безне бик зур сөендерә. Безнең инде бүтән шәһәрләрдә, бүтән өлкәләрдә терроризм очраклары булып тора. Шуңа күрә әйтәсем килә инде ата-аналарга беренче чиратта балаларга инде игътибаррак булсак иде. Алар инде безнең инде интернет шелтәрендә утыралар, телефоннарын карап, әзрәк контрольдә тотара кирәк инде мондый очракларны. Террористлар яшьләргә күбрәк мөрәҗәгать итә. Бер катлы балалар уяулыкны югалтып, куркыныч хәлләр белән очрашканнарын аңламый да калырга мөмкиннәр. Террорчылыкка каршы көрәштә балалар бигрәк тә яклауга дучар. Шуңа күрә инде безнең Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә даими рәвештә класс сәгатьләре, линейкалар һәм инде террорчылыкка каршы көрәш буенча өйрәнүләр уза. Безнең теләк бер генә балада террорга дучар булмасын. Төрле афәтләрдән саклану өчен җирлегебездә эзлекле эш алып барыла. Волонтерлар отрядлары эшли, яшьләрне спортка, сәнгатькә тарту юнәлешендә төрле түгәрәкләр эшләп килә. Мизгел яшьләр үзәге, балалар сәнгать мәктәбе, яшьлек спорт комплексы, спорт мәктәбе шундыйлар рәтендә. Безнең якта булмас дип әйтерлек түгел. Шуңа күрә без әзер булырга тиешбез яшьләр белән эшләргә. Безнең инде мизгел үзәгендә яшьләр белән эшне алып барабыз. Волонтерлар эшли. Кинопати, батыллар, очрашулар, аңлатмалар, терроризмга каршы тору, аңа бирешмәү өстендә эш алып барыла. Кичектергесез хәлләрдә нәрсәләр эшләргә кирәклеге турында һәркем белеп торырга тиеш. Сакланганны саклармын дигән бит. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.